Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Янгын 7000 квадрат метр майданы биледі. Гараж 500 автобазары территориясында зур янгын чыкты. Ярты сағат ішінде бір әйбірсіз қалдылар. Эшмәкәрләр шәһәрдән ярдәм сорый. Бүгінгі чыгарылышны узган шимбәдә Гараж 500 автобазары территориясында булган зур янгыннан башлыйбыз. Янгын майданы 7000 квадрат метрны тәшкил итә. Гадәттән тыш хәл урынында минем хезмәттәшем эшләде. Ул вакыйга турында җентекләп сөйләячәк. Янгын турында диспетчер пультына хәбәр 18 сәгать 37 минутта килеп ирешә. Коткаручылар урынга килеп җиткәндә 2 павильоны янган була. Берсе автомобиль запчастлары павильоны булса, икенчесе буяулар сату ноктасы. Артур Волков бирдә эшләүче эшмәкәрнең берсе. Гараж 500-та 25 ел эшли, әтисенең эшен дәвам итә. Янгын турында белгәч, шунда ук килеп җитә. Это ужас. Мы же думали, у нас сейчас тоже пойдет. Вон, посмотрите, дым идет. Вот наш склад. Мы уже думали, тоже все вытащили быстренько, то, что смогли. А кто-то вообще ничего не смог. У всех бизнес. Башта якынча 740 квадрат метр майдан зыян күрән, ахыр чиктә янгын күрше сәүдә павильоннарына да күчә. Бәхеткә каршы зыян күрүчеләр юк. Әлеге вакыйга хәзер прокуратура күзәтчелеге астында. Прокуратурой города организована проверка по факту пожара на рынке Гараж 500. Прокуратурой совместно с профильным специалистом будут установлены все обстоятельства произошедшего, а также факты нарушения правил пожарной безопасности. Янгынга барлык ашыгыч хезмәткәрләр дә килеп җитте. Шәһәр мэры кушуы буенча, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы һәм хокук саклау органнары хезмәткәрләре өчен кайнар ризык һәм чәй оештырыла. По самому факту, я думаю, инспектора Госпожнадзора соответствующую работу проведут и сделают определенный вывод. После этого, безусловно, руководство города тоже сделает определенные выводы. Безусловно, это большая потеря для малого бизнеса, который здесь организовал свою работу. Но по результатам расследования посмотрим, что мы, городские власти, можем в этом вопросе сделать и помочь. Янгынның майданы якынча 7000 квадрат метрны тәшкил итә. Урында 130 коткаручы һәм 40 янгын сүндерү машинасы эшли. Ачык ут төнге сәгать 1-гә кадәр бетерелә. Шуннан соң янгын сүндерүчеләр конструкцияләрне сүтә башлый. Янгын иртәнге 7-гә тулысынча сүндерелә. Хәзерге вакытта вакыйганың барлык нечкәлекләре ачыклана. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Янгынны сүндерделәр, ләкин күп кенә эшмәкәрләр товарларсыз, документсыз һәм бердән-бер керем чыганагыннан мәхрүм калдылар. Беренчел мәгълүматлар буенча 70 павильон янган. Анда балалар уенчыклары, киемнәр, товарлар, запас частьләр, кечкенә кафе һәм башка күп нәрсәләр юкка чыккан. Зыян суммасы әле исәпләнмәгән. Гараж 500 автобазарының зыян күрүче арендаторлары белән хезмәттәшем очрашты. Янгынның сәбәбен әле ачыкларга кирәк. Эшмәкәрләр күз яшьләрен тыя алмыйлар. Аларның кайберләре дистә еллар дәвамында базарда эшләгән. Аларның сүзләренчә, бөтен тормышлары ярты сәгать эчендә юк була. Сәгать 6-да базар ябыла, 30 минуттан соң янгын турында хәбәр чыга. Бөтен әйбер янып бетте. Бер дә юк. Нәрсә дип әйтергә дә белмим даже. Төнне буена анда таблетка. Бөтен булган товар. Минем верхняя одежда, детская одежда. Сезон вакытында бит инде һәрбер саткан акчага бит инде товар алып кайтабыз. Бөтенесе дә ян. Оборудованием бит җаны бетте кафедагы. Бер хотя бы бер единственный помощь булыр дип уйлаган идем, анда да юк. Пенсионер мен, миңа 60 яшь, 7 ел элек өем янганы. Өйгә дә помощь булмады, государстводан да беркемнән дә. Шуңа инде бу вакытта хотя бы сорыйм, пожалуйста, булышыгыз безгә генә булса да. Шуңа күрә алар ярдәмгә бик өметләнәләр. Шулар әйтүенчә, булган хәлләрдә аларның гаибе юк. У меня ипотека, я одна воспитываю сына. Я сейчас даже не представляю, как дальше жить. Все, что у меня было, сгорело там. И я надеюсь, что все-таки власти не пройдут мимо, мы сами не справимся. Нужна будет помощь властей однозначно, потому что сами не справимся никак. У людей долги, кредиты, ипотеки. Кто-то один воспитывает дитё, кто-то с семьей, но семьи здесь работали. И муж, и жена здесь работали. Есть такие у нас люди, ИПшники.
у которых вот все здесь реально осталось. Просто вот там, в этом пепелище. Эшмәкәрләр аларны бәләдә ташламаслар дип өметләнәләр. Бүген мэриядә очрашу узды. Анда зыян күрүчеләр үзләрен иң борчыган сорауларны бирә алдылар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Ошыгы жерден машинасын йөртүче аварияда гаепле дип табылды. Исегезгә төшерәбез. Юл транспорт һәлакәте 6 февраль төндә Сөембикә Вахитов проспектлары киселешендә булды. Ошыгы жердә машинасы светофорның кызыл утына чыга. Бу вакытта Audi машинасы да килә. Нәтиҗәдә алар бәрелешә. Ошыгы жердә машинасы башта бордюрга, аннары коймага килеп бәрелә һәм ава. Аварияда 4 кеше, 2 машина йөртүче һәм 2 фельдшер зыян күрде. Суд признал подсудимого виновным в совершении преступления, предусмотрено частью 1 статьи 264 Уголовного кодекса Российской Федерации, и назначил ему наказание в виде ограничения свободы сроком на 1 год с возложением на него определенных обязательств. Приговор в законную силу не вступил. Актуаль модельләр һәм иң мөһиме уңайлы. Яршылыда Беларуси аяк киемнәре күргәзмәсе эшен дәвам итә. Бирдә барлык сезоннар өчен ир-атлар һәм хатын-кызларга берничә 100 пар аяк киемнәре тәкъдим ителә. Беларуси аяк киемнәре күргәзмәсе Үзәкрәт сәүдә үзәгендә урнашкан элекеге балалар дөньясы бинасы. Яңгырлы һава торышында аякларга су үтмәсен өчен, салкын көннәрдә өшетмәсен, ә бозлавык вакытында егылып имгәнмәсен өчен күпләр нәкъ менә Беларуси аяк киемен сайлый. Нам с мужем нравится обувь производства Белоруссии. Мы уже давно им только и пользуемся, что летней, что зимней. Качество очень хорошее. Советую. Кышкы аяк киемнәрнең күпчелеге монда аяк төзелеше үзенчәлекләренә исәпләнгән. Югары күтәрешле, чыгып торган сөяк яки яссы табанлы булу мөһим түгел. Тәҗрибәле консультантлар барлык нечкәлекләрне исәпкә алачак һәм иң уңайлы һәм туры килгән аяк киемен сайлап бирәчәк. Эта модель имеет влагостойкую пропитку, и ваши ноги не промокнут слякоть. Увеличенная полнота сапог позволяет носить обувь с деформированными и отекающими ногами без дискомфорта и боли, ощущая легкость и комфорт. Ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен кышкы аяк киемнәреннән тыш монда өз киемнәр дә сатып алырга мөмкин. Рисунок на данной модели обработан лазером, за счет чего она не промокает и не оставляет разводов и мокрых пятен. Крой у нее батальный, подойдет на любую фигуру. Выделка из норки подчеркивает дороговизну и придаст элегантности. Меховой капюшон заменит шапку в самые сильные холода. Одел, проверил, все классно, вообще очень хорошее качество. Давно искал такую куртку, вот случайно его нашел здесь. Беларусь аяк киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы 10 бүлек адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Кадровый форум-выставка «Профориентация. Образование. Карьера». С 5 по 11 декабря 2023 года. ТЦ «Палитра». Категория 0+. Химическому заводу «Химпродукт» требуется лаборант химического анализа, аппаратчик, сварщик, слесарь-сантехник, высокий уровень заработной платы, льготное пенсионное обеспечение. Телефон 44 33 90.